Граммофон. Бу әниемнең бала чагындагы сүрәте. Шундый кызык. Бала чакта бар әти-әниләрдә күңелле. Аннары үскәч, алар барысы да үзгәрәләр. О, бу нәрсә? Шүрепчек турында җыр. Ниндидер сафсата? Шүрепчек турында сафсата түгел. Бу җырны минем турыда дисәң дә була. Әйдәгез тыңлап карыйк. Биек тауларбыз. Ничек тыңларга соң аны? Булаймыни? Бәлки аны плеерга тыгаргадыр. Сыймаячак. Монда булай дип язылган: граммофон тәлинкәсе. Димәк, граммофон плееры кирәк. Нәрсә? Әйдәгез Дәүләтипус янына. Дәүләтипус, безнең шүрепчек турында җыр тыңлыйсы килә. Безгә граммофон тәлинкәсен уйнатырга плеер кирәк. Аңлашылды. Сезгә граммофон кирәк икән. Граммофон ул тәлинкәләргә яздырылган тавышны уйната торган борынгы җайланма. Граммофонны кабызыр өчен пружинасын тоткасы белән бурып җибәрергә кирәк. Пружина тәлинкәне әйләндерә, аның өстенә энә куялар. Энә тәлинкә буйлап шуып дерелди башлый. Бу тирбәнүләр мембрана ярдәмендә авызга үрелә. Граммофонның зур турбасы аны көчәйтә һәм без тавыш я музыка ишетәбез. Шунысы кызык, граммофонда электромоторда бернинди электроника да юк. Тәлинкәгә яздырылганны уйнатыр өчен аңа гомумән электр тугы кирәк түгел. Граммофон ул гап-гади механик җайланма. Сүз уңайыннан, иске граммофон Димдимычның әтисенең эш бүлмәсендә бар. Чынлап та, йөгердек. Рәхмәт юк. Кайдасың моның төймәсе? Төймә түгел, тоткасын борырга кирәк. Хәзер бу нәрсәне тәлинкәгә куй. Уйнамый. Энәсе юк бит. Кайдан алабыз инде аны? Үзебез ясыйбыз. Димдимыч, кадак таба аласыңмы? Мондыймы? Бара! Берта, булышасыңмы? Әлбәттә. Күзегезне саклагыз. Шүрепләр уйнарга китте. Инде хәзер нишләргә? Ватыла бөтенесе. Кечкенә димәгез аны, шүреп кенә димәгез. Аннан башка яшәп булмый, бөтенне без беләбез. Улы тракторда бәйлинән шүрепкә. Шүрепсез ул йөри алмый, чукырга барып төшә. 1-2-3-1-2 шүрепләр уйнарга китте. Инде хәзер нишләргә? Ватыла бөтенесе. Кечкенә димәгез аны, шүреп кенә димәгез. Аннан башка яшәп булмый, бөтенне без беләбез. Кечкенә димәгез аны, шүреп кенә димәгез. Аннан башка яшәп булмый, бөтенне без беләбез. Димдимыч, нәрсә синең монда? Граммофон уйный. Граммофон? Ватык бит ул. Без аны, мин аны рәтләдем. Чынлапмы? Син шундый акыллы. Бүтән балалар барысында вата, син төзәтәсең. Карале, теге җырны миңа тагындыр тыңлат әле. Мин аны бала чагымда шундый ярата идем. Күтәрү краны бик зур, нинди озын буйлы. Бер шөребе югалгач, ул да әнә сынды. 1-2-3-1-2 шүрепләр уйнарга китте. Инде хәзер нишләргә? Ватыла бөтенесе. Кечкенә димәгез аны, шүреп кенә димәгез. Аннан башка яшәп булмый, бөтенне без беләбез.
беләбез. Кечкенә димәгез, аны шөреп кенә димәгез. Аннан башка яшәп булмый, бөтенне без беләбез. 1, 2, 3. Дим Димычның әнисе оста бит. Әйе, бигрәк күңелле ул. Зур булса да. Бөтенесе. Кечкенә димәгез, аны шөреп Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. бөтенне без беләбез. Аннан башка яшәп булмый,